Benim üzümle de tütkelep taşladı. Başımı şakkına yoğaltmadım. Күшкә җыелдым. 30 yıl Камал театр сәхнәсендә әҗәл ролен уйнаган Равил Шәрәфиев мультфильмда да үз героен тавышландырган. Моның өчен 3 көн вакыт китә. Кеше җаннарын алырга килүче 1550 номерлы махсус агентның холкы биредә бераз үзгә, аны йомшаграк кешелеклерәк иткәннәр. Монда бөтенләй башка театрдагы түгел. Аларның үзләренең фантазиясе, туфан фантазиясеннән артып киткән җирләр бар. Аның күк канцеляриясендә кешеләре, яңа персонажлар пайда булган. Шуңа күрә бу бөтенләй улы спектакль түгел. Кайбер геройларны да Камал театр артистлары тавышландырган. Элдермешнең узак яшәүче легендар әлмәндәрен Эмиль Талипов, Кортның улын Искәндәрне Илнур Закиров, Өмия Килленне дубляж актеры Гөлнара Гыйнетдинова башкара. Төп геройлардан алып җәнлекләргә кадәр мультфильмда 90 герой катнаша. Элдермештән әлмәндәр тулыметражлы анимацион картинасын татар мультфильм төшергән. Бу эш Рөстәм Миңнеханов һәм Татарстан президенты каршындагы комиссия ярдәме белән башкарыла. Это было визитной карточкой Камаловского театра, но этого мало. Бу спектакль күп еллар Камал театрының йөзек кашы булып торды һәм без аңа яңа сулыш өрдек. Мультфильм ярдәмендә әлмәндәр белән хәзерге яшь буынны да таныштыра алабыз. Кемнәр бу спектакльне белә, аны кабат искә төшерәчәк. Мультфильм вариантын карый алалар. 68 минутлык әсәр тулысынча татар телендә бара. Аны төшерүдә республиканың 18 иллюстрация ясаучысы, 26 аниматор көч куйган. Мультфильмда килгәндә, монда киресенчә вакыйгалар аша, персонажны вакыйгалар аша һәм локациялар аша, фоннар аша геройны тагын да күбрәк ачып була. Бу мультфильм музыкаль әсәр, аның яртысы җырлардан тора. Әлеге һәм мультфильмда да гаиләне ярату, гаилә кыйммәтләрен белү, гаилә кыйммәтләренә кулак, күз салу һәм үз гаиләңне яратып гомер итү. Элдермештән әлмәндәр мультфильмын халыкка киләсе елда күрсәтәчәкләр. Аны зур экранда күреп булачак. Беренчеләрдән булып караучылар арасында Казан, Татарстан районнары тамашачысыннан тыш Мәскәүдәге милләттәшләребез дә булачак. Улия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.